Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Шолы яңгыр канализациясе белән тулысынча тәэмин ителмәгән Шолда су дәрәҗәсе белән бәйле хәлләр ничек тора? Шәһәрдә санитар-экологик 2 айлык узачак бу чордан инде чаралар планлаштырылган. Шол яңгыр канализациясе белән тулысынча тәэмин ителмәгән бу атна авыр булачак. Бу хакта шәһәр мэры Наил Мәгдиев мэрияда аппарат киңәшмәсе вакытында хәбәр итте. Хәзерге вакытта шәһәрдә 6 гидротехник корылма язга әзерләнгән. Шолда су дәрәҗәсе белән бәйле хәлләр ничек тора? Киләсе материалда сөйләрбез. Элеккечә су басу зонасына Бережок бакчачылык ширкәте эләгергә мөмкин. Хәзерге вакытта анда көн саен дежур тору оештырылган бакчачылык ширкәте махсус контроль астында дип хәбәр ителәр аппарат киңәшмәсендә. Организовано ежедневное дежурство для наблюдения за увеличением уровня воды. В настоящее время увеличение еще не произошло, находится в норме. Клапана, регулирующие уровень воды, работают. Они были за зиму подготовлены к весеннему паводку. Поэтому держим на контроле эту ситуацию. Узган атнада Орловка бистәсендә нигездә шәхси йортлар территориясендә әзрәк су басулар күзәтелде. Шәһәр мэры гражданнарның барлык мөрәҗәгатьләренә актив рәвештә җавап бирергә чакырды. Моннан тыш, Наил Мәгдиев бюджет өлкәсе оешмаларына кар эрү нәтиҗәләренә игътибар итәргә һәм кирәк булганда аларны оператив рәвештә бетерүне йөкләде. Снег нужно вывозить, Фарид Шавкатович, Илья Сергеевич. У нас эта схема отработана. Это первое. Второе. Во многих местах в городе есть случаи подтопления территорий. Тоже нужно отрабатывать, не тянуть, не ждать, чтобы люди испытывали неудобства. В микрорайонах не везде есть ливневая канализация. Исегезгә төшерәбез, узган атнада республика вице-премьеры Рөстәм Нигъмәтуллин хәбәр иткәнчә, су басуның катлаулы сценарии буенча Татарстанда су басу зонасына 39 муниципаль берәмлектәге 220 торак пункт эләгергә мөмкин. Алда торган язгы ташкынга фаразлар борчулы. Февраль ахырына республикада кар катламының биеклеге уртача күп еллык күрсәткечләрдән күпкә югарырак булуы билгеле. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 1 апрельдән 31 майга кадәр Шолда территорияны төзекләндерү һәм чистарту буенча традицион санитар-экологик 2 айлык узачак. Бу хакта аппарат киңәшмәсе барышында башкарма комитет җитәкчесенең 1 урынбасары Илья Зуев хәбәр итте. Бу чордан инде чаралар планлаштырылган. Бу хакта хәбәрчебез сюжетында. Мэрияда иртәнге киңәшмә вакытында билгеле булганча традицион гомум шәһәр өмәсен үткәрү 20 апрельгә планлаштырылган. Әмма шәһәр мэры Наил Мәгдиев ассызыклаганча җыештыруны бүгеннән үк оештыруга кирәк. Просьба организовать и организоваться с сегодняшнего дня. Начинайте уборку. Как говорят, покажите пример и начните с себя. Огромные территории у бюджетных организаций. Начнем с них. Хәзерге вакытта шәһәрдә 1 майга фонтаннарны эшләтеп җибәрү өчен әзерлек бара. Шул ук паркларны һәм скверларны тәртипкә китерү планлаштырыла. Ял һәм мәдәният паркында проспектлар һәм урамнар буйлап агачлар утырту урыннары билгеләнгән. Барлыгы 5500 ләп агач утырту планлаштырыла. Төп эшләр сентябрьдән ноябрьгә кадәр башкарылачак. До Дня Победы необходимо город привести в порядок и в дальнейшем содержать его в чистоте. Чем больше людей будет участвовать в субботниках, тем выше вероятность, что город станет чище и краше. Субботник должен стать завершающим этапом. 9 майга чәчәкләр барлыкка киләчәк. 27 мең квадрат метр мәйданда миллионнан артык чәчәк үсентесе утырту планлаштырыла. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Төзелешләр махсус контрольдә иртәнге киңәшмә вакытында Шолы мэры төзелеш объектларынан чыгып, шәһәр урамнары буйлап пычрак ташучы техника проблемасын хәл итәргә кушты. Таләпләрне бозучыларга нәрсә яный? Алдагы минутларда. Сәнәгать яки гражданлык төзелеше булсынмы, һәр нәрсәдә тәртип булырга тиеш дип билгеләп үтте шәһәр мэры. Наил Мәгдиев сүзләренчә, кайвакыт мисаллар бик яхшы түгел. Чыгу юлында плитәләр, сулы мичкәләр куелырга яки башка чаралар күрелергә мөмкин, диде шәһәр башлыгы. Если порядка нет, закрывайте. Пусть поставит технику для помывки колес. Ну, элементарный порядок же должен быть. Понятно, стройка, она подразумевает
определенные неудобства, грязь. Илья Зуев үз чиратында административ техник инспекция һәм районнар идарәсе җир эшләрен башкарганда хокук бозуларны контрольга алырга тиешлеген билгеләп үтте. Мы тщательно отслеживаем места, где потенциально возможен вынос грязи. Юридические и физические лица, имеющие в собственности или пользовании транспортные средства, обязаны обеспечить мойку транспортных средств. Мондай кагыйдә бозулар өчен кисәтү яки штраф каралган гражданнарга ул 5000 сумга кадәр, вазифаи затларга 50 000 сумга һәм юридик затларга 1 миллион сумга кадәр тәшкил итә. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Беренче майда бакча сезоны башлана. Бу көннән шәһәр җәмәгать транспортының гомуми линияләреннән ерак урнашкан бакча җәмгыятьләренә сезонлы пассажирлар ташу башлана. Бу хакта аппарат киңәшмәсе барышында башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары Илья Зуев хәбәр итте. Чоллар 83 бакчачылык ширкәтенә 39 маршрут буенча йөртеләчәк. Исегезгә төшерәбез, бу максатларга шәһәр бюджетыннан акча бүлеп бирелә. 1 апрельдан машина йөртү хокукына имтихан тапшырырга рөхсәт алу һәм аннары машина йөртү таныклыгы алу өчен шәхси счетның иминiyet номерын бирергә кирәк булачак. Моннан тыш яңа кагыйдәләр снилслары булмаган Россия гражданлыгы алмаган кешеләргә кагылмаячак. Яз организмга ярдәм кирәк булган вакыт витаминнар, минераллар һәм файдалы майларны гади һәм тәмле итеп кулланырга мөмкин. Ярышалыга Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсе кабат килде. Киштәләрдә 35 төрдән артык диңгез деликатесы бар. Аларны Green Сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бирдә салкын һәм кайнары сул белән әзерләнгән 35тән артык диңгез деликатесы бар. Ак балык, палтус, тунец, нерка һәм Сөләйман балыгы паша бигәсе чавыча. Барысы да консервантларсыз ясала. Балык алмагач һәм чия утыннары төтенендә ыслана. Бу табигый тәмле генә түгел, витаминнарны да сакларга мөмкинлек бирә. Здесь покупаю постоянно. И очень довольна, именно вот на эту точку я хожу. Все вкусно, чавыча, икру изредка беру, не всегда. Так что и обслуживание, в общем-то, нравится. Каждый раз, когда приезжают. Очень в вкусная основном рыба. берем, вот, скажем, икру. Мы берем не первый раз. Мы приходим всегда, как только увидим рекламу, что приезжает к нам камчатская рыбка. Берем чавычу всегда. Очень вкусно. За 4 дня съедаем. Вот, и ждем, когда они приедут еще раз. Алда ураза бәйрәме кызыл улдык өстәлнең шин бизәге булачак. Бу тәмтемне куллану организмны шулай ук Е, Д, С һәм омега-3, 6 витаминнары белән тулыландыра. У нас шикарная икра, крупнозернистая, отборная. Обратите внимание, прям зернышко к зернышке. Слабосоленая, она богата витаминами и микроэлементами. Камчатка деликатесларын 6 апрельгә кадәр Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмә ярминкәсендә сатып алырга мөмкин. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 1 по 6 апреля. ТЦ Green, 1-й этаж. Остановка Глобус.